Мин Татарстаныбызның бөек юбилеена ашкынып ерак Себердән килдем. Бу җыен безне кабат мәркәзебез Казанга җыйды. Себер белән Татарстанның бердәмлеге гасырлар буе дәвам итә. Иң әһәмиятлесе, Татарстанның егерменче гасыр башында ук Себернең барлык татарлар яшәүче төбәкләренә белгечләр җибәрүе. Алар безнең арабызда үзләренең мөһим эзләрен калдырдылар, Себердә татар мәдәни үсешенә бик зур өлеш керттеләр. Нәтиҗәсе буларак, Себер татарлары Казанга омтылдылар. Үзебезнең кадрлар була башлады, татарлык Себердә көчәйде. Мин үзем дә сиксәненче елларда Казан дәүләт педагогия институтында белем алып, туган җиремә яшь белгеч буларак әйләнеп кайткан Себер кызы. 25 ел татар теле укытканнан соң, мин хәзер авыл идарәсе башлыгы буларак татар авылларының яшәешенә бик зур игътибар итәм, үз өлешемне кертәм. Татар авылы, чишмә башы. Авылларыбызда гореф-гадәтләребез саклана. Барлык милли интеллигенция авылдан чыга һәм татар авылларында милләтебезнең ышанычы. Омск өлкәсе Зур Елга районында егерменче гасырның башында егермеләп татар авылы булган, ә хәзер унысы яши. Безнең максат, калган авылларыбызны саклап калу. Соңгы елларда авылларда мәчетләр ачыла, мәктәпләребездә татар теле һәм әдәбияты дәресләре укытыла. Милли мөһит тудырылган. Бик яратып ТНВ һәм ТНВ Планета, балаларыбыз Шаян ТВ каналларын карыйбыз. Җирле милли-мәдәни оешмасы җитәкчесе Дамир Алимбай улы Алимбаев ярдәмендә өлкәбездә нур булып Татар дөньясы гәҗите нәшер ителә. Зур яңалыгыбыз белән уртаклашасым килә, өлкә милли-мәдәни мөхтәрияте проекты буенча Үләнкүл авылында Президент гранты нигезендә Себер татары утарын төзү бәхетенә ирештек. Ул эш авылыбызга ямь өстәде, зур вакыйга булды. Бу эшкә Радик Миңнегали улы Миңнеханов күп көч кертте. Шулай ук авылыбызда мәктәп янында Муса Җәлилгә бюст куелды, мәктәбебезгә герой-шагыйрьнең исеме бирелде. Бүген авылның авылны эш рәте, тәмен белгән тырыш кешеләр тота. Туфан абый Миңнуллинның сүзләре хак, Бердәнбер өмет, көчле рухлы, динле, иманлы татар авылларында, татарның баш бирмәс егетләре, кызларында. Татарстан Бөтендөнья Татарстан Бөтендөнья татар конгрессының эзлеклелек сәясәте белән соңгы 28 ел эчендә башка төбәкләрдә, илләрдә яшәгән кан кардәшләр белән элемтәләр тагын да ныгыды. Республика җитәкчелегенә, Бөтендөнья татар конгрессы җитәкчелегенә зур рәхмәтемне җиткерәм. Төрле диалектларда сөйләшсәк тә, без татар әдәби телен уртак телебез дип саныйбыз. Себер, Урал, Әстерхан, Кырым татарымы, барыбыз да бер бүленмәс милләт. Шул милләтебезнең рухи, мәдәни үзәге, Татарстан, Казан. Себер белән Казан арасы, Ике арада татар баласы. Иделкәе, Тубыл, Иртышы, Ямьле җәе, салкын кышы. Себер белән Казан арасы. Киләчәккә шулай барасы, Мәңгелеккә бергә барасы. Бүген милләт тарафына тәкъдим ителгән стратегияне карап, тикшерүдә катнаштык. Себердә яшәүче милләттәшләребезнең фикерләрен читтә калдырмаган өчен зур рәхмәтләребезне җиткерәбез, аны кабул итү безне тагын да көчлерәк итәчәк. Хөрмәтле Рөстәм Нургали улы! Без, еракта яшәсәк тә, Татарстан белән һәрвакытта элемтәдә яшибез, һәрдаим сезнең ярдәмегезне тоябыз. Чөнки сөенечләребез дә, уңышларыбыз да уртак безнең. Алда торган унөченче сентябрь көне Президент сайлаулары, бөтен татар дөньясы өчен җаваплы көннәр. Чөнки бу көннәрне Татарстан Президенты гына түгел, ә барлык татарлар Президенты сайлана. өчен ул сез, Рөстәм Нургали улы. Алга таба да сезнең ышыкта бердәм булып хәрәкәт итәргә Ходай насыйп итсен иде. Себердә яшәүче кардәшләрем исеменнән барлык милләттәшләремне Татарстанның 100 еллыгы белән ихлас күңелдән котлыйм, Татарстанның даны бөтен дөньяга тагын да таралсын, республикабыз үзе сайлаган юлга тугры калып, зур уңышларга ирешсен. Гөрләп яшә, татар халкы, гөрләп яшә, Татарстан!